Hayırlı irte, efirde Tataristan yanılıkları stüdiyada Aniya Gıbadullina. Шығарылышыбызны başlayız. Qozan Federal Üniversiteti bazısında dünya derecesindeki fenni üzek 3. yılın işli. Bu üniversitetinin maxsus konkursta jingip çığı neticesinde mümkün buldu. Hazır biri de sıyıq uglevodorod zapaslarını üzleştirü boyunca tekşinüler ötkərli. Jurnalistlarına birinci neticeler bilen tanıştırdılar. Әмир тумышы белән Йәмән иленнән, Казанны икенче ватаны итеп саный. Күптән түгел университетта аспирантураны тәмамлаган, шунда ук эшкә калган. Традицион булмаган яки уңайсыз углеводород шималын нефть эшкәртү өлкәсендә тикшеренүләр белән шөгыльләнә. Кайбер нефтне сыйфатлырак продуктка әйләндерү җиңелрәк. Аларны үзләштерү, эшкәртү өчен төрле технологик алым, төрле истәмәләр ярдәмендә эшлибез. Яшь галим университет мәйданчыгында эшли. Биредә фән ил күләм проекты нигезендә дөнья дәрәҗәсендәге фәнни үзәк эшли. Сыек углеводород запасларын рациональ үзләштерү өлкәсендә тикшеренүләр алып барыла. Здесь есть большие перспективы. Зур перспективалар бар. Бирәктә университетта инфраструктура җитәрлек. Минемчә, һәр яшь галим мондый мөмкинлекләрне табарга хыяллана. Хәзер Әмир кебек йөзләгән талантлы яшь галимнәр фәнни үзәктә эшли. Алар алдында җитди бурычлар тора. Себер территориясендә шул исәптән үтәле технологияларга нигезләп, ясалма интеллект кулланып, мәгълүматларны үзләштерү, ятмаларны үз эшкәртү. Соңгысында уңышлары бар инде. Эти реагенты показали себя уже не хуже зарубежных. Бу реагентлар чит илнекеннән бер дә ким түгел, тикшерелгән, тест ясалган. Алар Татарстандагы табигый ятмаларда бар. Шуның ярдәмендә пилот участокларының берсендә нефть чыгаруны 1000 тоннага арттырдылар. Моннан тыш нефть чыгару бәясен киметү буенча план бар. Галимнәр микродулкыннарны углеводородларга йогынтысын тапкан. Алар барысы да эри һәм аларны токымнан алу җиңелрәк була. Арктика шартларында казылма байлыклар чыгаруны җиңеләйтә торган карарлар да бар. Үзәктә башка технологияларны да үзләштерәләр. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Россияда китап укуны пропагандалаучы чаралар арта бара. Ил күләмендә үткәрелә торган живая классика дип аталучы уку көне турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Аны журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Ил белән бергә кычкырып укыйбыз. 20 июль көнне Россия күләмендә үткәрелүче чараны әнә шулай дип атарга булыр иде. Шушы хакта тәфсилләбрәк сөйләү өчен без бүген студиягә Татарстанның милли китапханә директоры урынбасары Тәбрис Яруллинны чакырдык. Хәерле көн, Тәбрис әфәнде. Хәерле көн. Нинди чара икән ул бергә кычкырып укый торган чара? Аңлатып китсәгез иде. Бу шимбә, бу атна шимбәсе 100-гә якын кеше язылып килеп үз теләгән әсәрен 3-5 минут эчендә кычкырып укый ала. Демәк, бу инде акция рәвешендә уза. Менә китап укучы кешенең образын, гомумән китап укуны популярлаштыру чарасы ул. Аннан алда без 2 танылган артист, берсе Фәни Җиһанша, икенчесе Илья Славутский, берсе рус телендә, берсе татар телендә сөйләм буенча остаханәләр оештыра. Анда да хайран кеше инде җыелып бетте. Бу шунда чыгыш ясарга җыенган кешеләрне өйрәтү. Аларның теләге булса, безнең ул ачык, теләсә кем килеп, шушы остаханәне уза ала. Һәм инде без кычкырып, укып туйгач, бу безнең сирәк була торган урыннарда, менә уку залларында узачак. Гадәттә китапханәдә уку заллары ул шундый тын урыннар. Ул көнне инде менә кычкыра торган урыннарга әйләнәчәк. Инде шуннан соң безнең 2 кунак Мәскәүдән килә. Берсе безнең якташыбыз һәм сезнең коллега Шамил Идиатуллин. Мин аны бик яратып укыйм үзем дә. Ул киләчәк һәм тагын бер сезнең коллега һәм актриса Екатерина Шпица. Безнең шундый бер формат бар китапханәнең, ул китаплы блиц дип атала. Менә килгән бөтен кунакларга без тиз сораулар бирәбез китап турында. Кайсы китап аңа менә тәэсир иткән, кайсысы ошаган, яисә киресенчә бер дә ошамаган китаплары турында сөйләячәкләр. Менә шушы укудан соң, уку 2дә була, инде монсы кичәсе сәгать 4тә башлана. Менә 4тә без алар белән китаплы блиц оештырабыз. Анда катнашуның шартлары нинди? Кычкырып укырга теләүчеләргә. Шартлар бик гади, теләк кенә кирәк. Демәк, алар безнең социаль ширкәтләрдә сылтама табып, теркәле узырга кирәк.
бітті. Шулай ук менә теркәле узган кешеләр инде безнең хайран җыелды. Иң яшенә 5 яшь, иң олысына 63 яшь. Һәм бу күрсәтә инде безнең бернинди дә яшь буенча чикләүләр юк. Тел буенча да чикләүләр юк. Димәк, татарча, русча, менә карадык кичә генә теркәлгәннәрне. Башкортча сөйләүче, чувашча, французча, инглизчә, менә кайсы дер телне оныттым. Менә шушы телләрдә сөйләүче кешеләр булачагында. Яттанмы карап та сөйләргә буламы? Карап сөйләргә кирәк. Карап сөйләргә, чөнки бу бит инде китапны укый баталай, популярлаштыру өчен китапны. Рәхмәт. Тагын бер мәртәбә исегезгә төшерәбез. 23 июль көнне сәгать 12-дә остаханәләр, сәгать 2-дә кычкырып уку акциясе. Рәхим итегез. Ничек уксак та укыйк, ләкин укудан аерылмыйк. Рәхмәт. Рәхмәт. Яңа Шишмә районының Акъяр авылында беренче иман йорты барлыкка килү тарихы 17нче гасырга барып тоташа. Әмма ни кызганыч, ул заман мәчетләре сакланып калмаган. Акъяр авылындагы хәзерге дини вазгыять белән хезмәттәшем Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Табигатьнең иң матур урынында урнашкан Яңа Шишмә районының исеме үк җырлап торган Акъяр авылында бүген яңа мәчет ачылды. Аңа Хәйдәр исеме бирелде. Ey Rabbimiz bizlerden razı bulsan iди. Рухи нигезебезгә кайтуның бер чагылышы булган мәхәббәт мәчетләребез белән бүген Татарстанның һәр авылында диярлек сокланырга мөмкин. Гыйбадат урыны гына да түгел, берләштерү урыны да бит әле ул, әйме. Мәгърифәт үзәге дә булып тора бит, әйме, әлхәмдулилла. Шуңа күрә, әлбәттә, шуның кадәр дулкынландыра, Аллаһның йортлары менә күтәрелеп килә, әлхәмдулилла. Димәк, исламыбыз бар, динебез хак, әлхәмдулилла. Корбан аенда яңа мәчет авыл халкы өчен иң зур бүләк булды. Узган ел менә шул көннәрдә 17 июль иде, мәчеткә ай куелган иде. Ә менә бүген инде 1 ел эчендә мәчетне бөтенләй ясап, менә гамәл йорты итеп өлгертеп җиткерделәр. Иман йорты күзләребезне куандырып, тирә-ягыбызны бизәп торучы корылмалар гына түгел, аларда халкыбызның чал тарихы, шатлыгы, хәсрәте чагылыш тапкан. Алардан иман, нур бөркелә дип билгеләп үтте рәсми вәкил буларак Акъярлыларның шатлыгын уртаклашырга кайткан Марат Әхмәтов. Her barşağızны Республикабызның беренче җитәкчесе Рөстәм Нургали улы Минниханов исеменнән кайнар сәламым һәм һәр баршагызга саулык, сәламәтлек һәм изге дугалар телим. Якташлык кеше таулар актара. Бу игелекле эшне дә бергәләп башкардык ди иман йортын төзүчеләр. Тырышып, чын күңелемнән ансы булды. Аннары бик җиңел дә булды дигән вакытта да. Бик күп булыштылар. Субботниклар ясый идек, шулай субботник айтсам да, бөтен авыл җыела иде, барсы да булышалар. Шундый бик җиңел булды. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны. Бик тыныч һәм бик җиңел дип өйрәнеп үскән буын вәкилләр алар. Алар бүген авыл тоткасы. Балаларыбыз күреп үссен дип, балаларыбыз да дальше мөселман динендә калып, үсеп Амин иләһи, шулай булсын. Мин аларны мактарга түгел, горурланырга кайттым дип белдерде тантанада улы белән катнашкан Казан мөхтәсибе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна атайнакал кавсар. Фасалли лираббика ванхар. Инна шани'ака хувал абтар. Бу Корбан аенда Кавсар сүрәсен укыдык. Шунарга багышланган. Фатиха сүрәсе шулай укыдык. Шулай укып җырлыйбыз, Аллага шөкер. Мәчет ачылышларында, башка бәйрәмләрдә. Мәчет ачылышына махсус, язмышлары туган нигездән бик еракка алып киткән Акъярлылар да кайткан иде. Мәчет бик матур булган, киргә чыгасы да килмәсеннән. Алланың рәхмәтләре яусын. Шул мәчетне төзүчеләргә илаһи Раббым Аллам. Яңа мәчет 2 катлы, 150 кешегә исәпләнгән. Корбан гаетләре, ифтарлар үткәрә торган бүлмәләр, 12 укучыга исәпләнгән уку сыйныфы бар. Бик күп кешеләр кайтты. Мин белгәннәре, белмәгәннәре, иң канәгатьлегем шул, күңелем булганы шул. Барысы да үзләренең балаларын, аныкларын ияртеп кайтканнар иде. Әгәр ул балалар, аныклар мәчетне күреп, мәчетнең içенә кереп, мәчетнең нәрсә икәнен белеп үссәләр, яшәсәләр, Алла теләсә авылның киләчәге бар. Авылның күрке мәчет, мәчетнең күрке халык. Иман йорты ачылышында һәркем аның ишекләре һәр вакыт ачык булсын дип амин итеп торды дисәк тә һич ялгышмабыз.
Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.